Күннәр жылыткыч Татарстанда қора йыланнар үршіген. Йылан шағып табибларға мөрәҗәгать итү очраклары арткан. Зәһәр йыланнардан ничек сакланырга? Йылан шакса беренче чиратта нишләргә? Йылан шагу хәтта кешенең үлеменә дә китерергә мөмкин. Шаккан урын яндырып авырта. Бу урыннан кан чыга, шишеп китә. Очень страшно, очень больно, очень жгло. Я поскакала до одной ноги и зашла домой. 8 яшьлек Хаят Галиәхмәтованы йылан авылда ишек алдында чаккан. Кыз бассейнны ярга җыенып, ширәндәге йыланны күрмәй. Ярый әнисе алып калмый. Кызны тиз арада республика клиник хастаханәсенә озаталар. Когда мы уже ехали в Казань. Казанга хастаханәгә барганда аягы бик каты авыртты. Төсе башта зәңгәрләнеп, анары каралып чыкты. Бик борчылдык. Кыз терелеп килә. Әмма Әлмәт районында 13 яшьлек яшүсмерне йылан чаккач, хәле тагын да авыррак була. Шок кичерә, тәне шешенә. Табибларга гыбрын саклап калу өчен күп тырышырга туры килә. Әшалуда бер атнада иш өлкән яшьтәге кешене йылан чагып, хастаханәгә китерәләр. Татарстан территориясендә 3 төрле агулы зәһәр дала йыланы һәм кара йылан исәпләнә. Урманда кызуда тыгыз резина аяк киемнәрен кияргә бик игътибарлы булырга кирәк. Урманда каядыр утырып, ял итәргә җыенсагыз, башта шушы урынны таяк белән тикшереп чыгыгыз. Әгәр йылан күренсә, эшкә кермәгез, бу урынны калдырып китегез. Йыланнар үзләре башлап һөҗүм итми. Йылан гадәттә эсенә баскач яки берәр әйбер белән сугып, куркытканда һөҗүм итә. Йылан чаккан кешене горизонталь хәлдә яткырырга мөмкинлек булса, чаккан урыныннан агуны кысып чыгарырга, эшкәртергә кирәк. Зыян күрүче агуны организмнан чыгару өчен күп су эчәргә тиеш. Кичекмәстән ашыгыч ярдәм чакыртырга кирәк. Фаниса Хамматов, Инна Данилова, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.